Исәмесез, мин үзем Уфада, Республика Башкортостаннан килдем Америкага 5 ел элек. Бүтән күп штатларда яшәдем, Флорида яшәдем, Мэйнда яшәдем, Бостон шәһәрендә яшәдем, Балтимор шәһәрендә яшәдем. Аннан соң килдем инде бу шәһәргә, Вашингтон ДСга. Шунда мин танышып киттем татарлар белән, татар организация белән, Татар ДС. Шуннан башланды минем эшем балалар белән. Мин бик яратам эшләргә балалар белән, балаларны бик яратам. Һәр балада ниндидер талант бар. Миңа нык ошый шул талантларны ачырга. И мин үзем актер, мин үзем актриса, минем хобби, мин актриса урыс театрында. Шуңарга миңа бик бу якын инде эш. Шуңарга мин инде 3нче ел куям спектакльләр татар телендә. Беренче ел мин куйдым Шалкан әкиятен, анда минем 5 кенә бала иде. Аннан соң мин куйдым Түгәрәк әкиятен, урыс әкиятен. Анда минем катнашты 7 бала. Бүген инде катнашты 10 бала. Елда минем труппам үсә. Америкада нык авыр татар телен сакларга. Театр аша, ул телне саклау бик җиңелрәк миңа. Бүтән балалар ятлыйлар үзләренең рольләрен һәм икенче балаларын рольләрен. Шуңарга аларның телләре ачылып китә. Алар уялмыйлар сәхнәдән, алар уялмыйлар татарча сөйләшергә. Син монда сөйләшәсең икенче телдә, татар телендә бик әз сөйләшергә кеше яныңда. Мин әни белән, әти белән генә сөйләшәм телефон аша. Мин монда эшлим урыс теле укытучы булып. Шуңарга мин урыс телендә бик күп сөйләшәм, татарча бик әз сөйләшәм. Шуңарга миңа балалар белән бик ошый эшләргә мин әзрәк татарча сөйләшкән булам шунда. Кешеләр килгәч монда, башта алар әзрәк китәләр татар культурасыннан, алар тырышалар американецлар белән сөйләшергә, шул эш табырга. Аннан соң алар сагыналар бөтен нәрсәне, и алар киләләр шуңарга. Кызык, монда Америкада гаиләләр, алар сөйләшәләр татарча гына, урыс телен кушмыйлар. Шунысы миңа бик ошый. Рәсәйдә алар сөйләшәләр, өйдә дә, гаиләләрендә дә сөйләшәләр гел урысча. Балалар бакчасында урысча, мәктәптә гел урысча. Мин әйтәм, мин Рәсәйдән мин татар кызы дим. Мин аларга американецларга гел аңлатам. Менә Рәсәйдә шундый халык бар, безнең үзебезнең телебез бар, культурабыз бар, биюбез бар, киемебез бар. Аларга гел аңлатам шуны. Мин әйтмим, мин урыс кызы дип. Мин урыс кызы түгел, мин татар кызы.